artistlarımız, jırыбыз da гаиләгә багышланган. Быел Кыbrıslar шәһәребездә традицион бик матур күркәм шәһәребезнең йөзек кашы булган Сабантуй гүзәле бәйгесе үзенең 30 еллык юбилеен билгеләп үтте. Һәм инде шушы сәхнәдә хәзер Сабантуй гүзәле бәйгесе финалистлары һәм махсус шушы бәйгегә язылган композиторыбыз Лилия Тарханова белән Зөләйха Минхаҗева иҗат иткән «Гаилә учагы» дигән җырыбызны мәйданда Шаллы Сабантуенда яңгыратасыбыз килә. Каршы алыгыз сәхнә түрендә Вилнур һәм Альбина Әдиловлар һәм Сабантуй гүзәлләре. Вилнур, Альбина Әдиловлар һәм 2024 30 юбилей сезон Сабантуй гүзәлләре бәйгесе финалистлары.